Раштуа чиркәү тарафыннан 4-нче гасырдан бирле билгеләп үтелә башлаган. Әлеге көн табигатьнең кояш торгынлыгыннан чыгып елның җәйгә таба авышуына туры килә. Бәйрәм уңаеннан православ динендәгеләр 6 гыйнвар көнне төнлә чиркәүләрдә иртәнгегә кадәр гыйбадәт кылып, исәннәр һәм бакыйлыкка күчкән туганнары өчен шәмнәр яндырып, гөнаһларны кичерүне сорап бу бәйрәмне каршы ала. Район ял паркында үткән чарада да Шармыш, Ачы, Субаш үзешчәннәре район халкының күңелен күрде. Бу кичне җыр-бию тынып тормады. Раштуа бәйрәмендә олысы да, кечесе дә ял итте, күңел ачты, рәхәтләнеп биеде, алай гына да түгел, бәйрәмдә катнашучылар кызыклы уеннарда да теләп катнашты. Әлеге чарага килгәннәр күңел күтәренкелек алып, шат күңел белән өйләренә таралышты.